Добрый день, уважаемые коллеги. Сегодня в Татар-Информ мы проводим пресс-конференцию, посвященную 9-му международному фестивалю мусульманской одежды «Исламик Казан Исламик Clothes 2018». Представлю вам наших гостей. Наиля Ханым Зиганшина, председатель Союза мусульманок Российской Федерации и Республики Татарстан и Союза мусульманских дизайнеров. Уафай Дауи, Марокко, это организатор международных модных показов, представитель бренда Касиди Кутюр. Кибедова Зейнаб из Дагестана, дизайнер, представитель бренда Буркини Аль-Амира. Айшен Узен из Турции, дизайнер, основатель собственного бренда. И Аджви Эркан из Турции, представитель мусульманского бренда Армине. Ассаляму алейкум, хурматлы кунаклар. Здравствуйте. Первый вопрос, Наиля ханым, сізге болар. Мен татарша берем, сұрауына сіз татарша һәм русшада жауап берерсіз. Бұл фестиваль енді бірінші жыл ғана өткерілмей, 9-шы жыл һәм Қозандағы мұсылмандар біле, ол шынында бик матур бәйрәм. Быйылғы бұл бәйрәмнің үзенчәлеге нәрседе һәм тагын бір тапқыр безнең журналистларга бұл фестивальның идеясы турында исәрне төшерсәгез иде. Рәхим итегез. Спасибо большое. Я и на русском, и на татарском скажу. Значит, первая сама идея, цель фестиваля мы действительно уже 9-й раз проводим. Это уже такой проект, который мы полюбили и который мы уже, наверное, реализуем с большой любовью. Вы знаете, мы сами женщины. И мы хотим, чтобы вокруг нас были самые лучшие, самые красивые, самые сильные, стильные, и, наверное, девушки, женщины, которые бы украшали этот мир своей красотой. Вот это пожелание, вот это, наверное, такое красивое пожелание и подтолкнуло нас заниматься этой сферой деятельности, этой работой, чтобы действительно добиться каких-то результатов. И вы знаете, я могу сказать, что результаты какие-то уже есть. Дело в том, что сейчас женщины уже не стесняются одевать национальную одежду. Вы, наверное, обращаете внимание, как наши девушки собираются на день никаха. Раньше как-то этот день не был таким торжественным. А сейчас не только невесты, но и все родственники женской половины, они тоже готовятся, они себе одевают красивую одежду. Конечно, наша цель – это пропаганда национального стиля одежды. Я хочу сказать, что на сегодняшний день вот наш фестиваль, Международный фестиваль мусульманской одежды, он единственный в Российской Федерации, который вот так масштабно проводится, организовывается. И я бы хотела, наверное, назвать Казань столицей мусульманской одежды даже. Хочу еще назвать работу чеченских дизайнеров, которые модного дома «Фирдаус». Конечно, они работают очень хорошо, но они представляют свой бренд. Но вот так, чтобы организовать фестивали и представить площадку многим дизайнерам, пропагандировать, рекламировать и, наверное, преподнести для общества много имен, раскрыть таланты, вот удается только нам. Это вот в Российской Федерации у нас единственная площадка на сегодняшний день. И ежегодно мы собираем большинство только наших дизайнеров. То есть мы предоставляли площадку российским. В этом году изюминка нашего фестиваля – это мы предоставляем площадку зарубежным нашим друзьям, нашим коллегам, зарубежным представителям брендов. Вот. И в этом году большинство участников будут зарубежные дизайнеры. Это нужно для обмена опытом, нужно для того, чтобы мы, наверное, изучали друг друга, изучали наши культуры и еще лучше работали. Обмен опытом всегда вдохновляет, окрыляет и дает еще больше возможностей. Наши дизайнеры тоже выступят. Раскрою небольшой секрет.
у нас будет татарская коллекция, дизайнер представит. Вот, наверное, я очень благодарна создателю данной коллекции. Вы знаете, как будет представлено? В одной коллекции будут татарские костюмы казанских, астраханских, сибирских, крымских татар. То есть один костюм татарский, но с разных мест. Конечно, мы эту коллекцию представим на суд нашего общества. Я думаю, такой красивый показ заинтересует многих, так как действительно мы татары, единая нация, но мы настолько разные, живя в разных местностях, мы как бы придумываем свой стиль. Когда говорят, что татарская одежда – это та одежда, которую мы видим в музеях или на сцене театральных спектаклей, вы знаете, действительно, эта одежда была модной в 18, 19, 20 веках. Их разрабатывали дизайнеры тех столетий. Там тоже были свои дизайнеры. И они придумывали и представляли. Женщины, естественно, одевались так, как требовала, наверное, менталитет того времени. Но на сегодняшний день у нас свои дизайнеры. Они сейчас думают и придумывают, опять-таки, татарский костюм и нам представляют. Иногда говорят, вот если в одежде, в платье женщины присутствует какая-то только вышивка, вот задают вопрос, а это татарское ли платье? Я всегда отвечаю, татарское, если это что-то соответствует духу. То есть орнамент, эскиз, там, вышивка. Если соответствует, естественно, она же разработана татаркой или татарами, или для татар, значит, это наше. Наша работа, и для нас это, если нас украшает, почему бы не принять работу данного модельера, данного художника и не носить. Конечно, самое большое пожелание – это чтобы мы без стеснения. Пока есть такой момент, что мы живем в стране, где, наверное, национальный колорит не так приветствуется. А у нас пожелание, чтобы вот национальный колорит преобладал. И женщины без смущения одевали это для вот повседневной жизни. Конечно, пожелания очень хорошие, достойные, но, надеюсь, со временем все-таки это быстро не делается. Каждая работа требует определенного времени. Ничего, любая мечта по истечению какого-то времени, она осуществима. И мы тоже надеемся, что именно национальная мода, национальный колорит, он будет востребован, и женщины будут носить. Когда приезжаю в зарубежные страны, а там, вы знаете, у меня вот такая привычка, я одеваю национальный колорит, татарскую одежду. Здесь меня и так узнают. Здесь, в какой бы одежде ни появлялась, сразу знают, что да, вот человек работает, все нормально. Но там обязательно предпочитаю именно татарский костюм. И когда вот люди видят эту одежду, они спрашивают, где вы его купили? Мы тоже хотим так одеваться. Это, наверное, самая высокая оценка работы наших талантливых дизайнеров. И, конечно же, есть мечта создать центр для развития дизайнеров. У нас очень много талантов, но у них нет денег для того, чтобы создавать. Вот эта проблема у нас существует. Талантливые мастера, они есть, но всегда говорят, а где найти средства? Мы бы создали такие уникальные вещи. Не то что татары, все народы бы носили, но обязательно мы сталкиваемся с проблемой нехватки финансирования. Вот, наверное, эту работу мы еще возьмем, можно сказать, в свои руки, чтобы добиться того, чтобы создать центр для развития дизайнерского мастерства. И тогда уже, наверное, мы не будем говорить о мечтах, мы будем говорить о том, что мы можем представить на сегодняшний день. И у каждой женщины будет возможность выбора. Сегодня вот хочу представить еще своих друзей, коллег, которые приехали из разных стран. Рядом со мной Уафа, она из Марокко, она тоже такой же организатор. Такой же человек, который горит желанием, чтобы женщины одевались достойно, красиво. С левой стороны от меня Айшен Узен, она из Турции, она тоже такая же. Она тоже мечтает, чтобы женщины были красивыми, модными, стильными. Вот каждый человек видит эту красоту по-своему, и каждый преподносит эту красоту для общества.
А еще среди нас один мужчина, молодой, талантливый парень, представитель бренда Армине. Армине, вы знаете, в Турции эта компания такая же, как компания Армани во всем мире. И название созвучно. И талант тех дизайнеров, которые трудятся в этой компании, тоже откликается, потому что если в Турцию поедешь и что-то не купишь от Армине, например, я сама, да, я себе это не прощу, потому что действительно очень красивые модели они представляют. И самое главное, знаете, что самое главное? Они разрабатывают размерный ряд. Обычно красивая одежда только маленьких размеров, да. А мы, женщины, приезжаем и любуемся. И все, этим вся работа заканчивается. Но вот Армине взяли для себя такую работу, они разрабатывают и для больших, солидных женщин. Вот, поэтому мы можем только благодарить их. И еще у нас девочка Зайнаб, она приехала из Дагестана. В каждом показе есть своя изюминка, и этой изюминкой будет представление буркини. Это мусульманские купальники. Когда в интернете увидела я их работы, я восхитилась. Я просто захотела купить. Вот с этого все и начинается. Я сначала обратилась к девочке, есть ли мой размер. Когда я получила ответ, вот у меня уже загорелось желание пригласить на наш показ. Действительно качественная, красивая, доступная одежда, которая, наверное, защищает женщину. Не всем ведь подходит загар. И потом в России все женщины такие красивые, светлокожие. Пусть они такими остаются, светлыми. И, наверное, вот эта одежда поможет им в жаркий момент поддержать свое здоровье, чтобы могли искупаться, и оставаться красивыми и светлокожими. Спасибо. Спасибо. И вы уже высказали свое мнение вот по отношению к тому, что в одежде, мусульманской одежде должен быть национальный колорит. Хотелось бы узнать мнение других дизайнеров тоже. Как вы считаете, мусульманская одежда должна отвечать каким-то единым правилам стиля? Я не говорю сейчас о канонах ислама, да, это помимо. Или в ней все-таки должна быть изюминка национальная? Вот вы как считаете? Давайте начнем с вас, Зайнаб. Нажмите, пожалуйста, на кнопочку, да. Салам алейкум. Я считаю, что национальная одежда, она у каждого своя. И в каждом городе, в каждой стране она должна быть. И мы, мусульмане, одеваться должны так, как то есть нас не выделяли с общества. Постараться как можно. То есть у нас в Дагестане не одевают черное. Поэтому наша коллекция мы создали для девочек, которые одевают и черное, и светлое. То есть размерный ряд можно заказать любой размер. Поэтому мы учитываем все желания наших клиентов, потому что модельер он должен гибко относиться к вопросам, к клиентам. Мое мнение, что любые... Сейчас, наверное, больше приобретает комфорт в одежде, да, чтобы эта одежда как бы не сковывала, а любая женщина, одевая, чувствовала себя, такой, легкой, наверное. Это понятно, но все равно мы говорим сейчас о стиле, вообще о дизайне, об изюминке. Аджви, вот этот же вопрос к вам. Как вы считаете, должна быть национальная изюминка в мусульманской одежде? Да. Переведите, пожалуйста, на кнопочку нажимаем. Угу. Вас будет слышно. Pardon. Müslüman kıyafeti sizce milli özellikler taşımalı mı yoksa sadece genel stil ve Müslüman kanunlarına mı uymalı? Milli özellikler yani bir özellik katıyor mu kıyafetlere? Sizin görüşünüzü almak istiyorlar. Öncelikle merhaba. Bana göre Müslüman bir kadının kıyafeti yerel fakat aynı zamanda da global olmak zorunda. Modayı takip ediyor olmak zorundayız. Anlamıyor arkadaşlarım sanırım. Добрый день. Я считаю, что мусульманская одежда должна нести как национальные, так и глобальные особенности, специфику. Tamam. Moda değişiyor, her gün yenileniyor.
farklı tarzlar, farklı renkler, farklı yapılar çıkıyor. Fakat bunu lokal olarak, yani yerel olarak müşterimize uygun hale getirmek zorundayız. Мода меняется, и каждый день появляются новые направления, новые тенденции. Однако важно учитывать именно национальные и местные особенности для того, чтобы найти подход к клиенту. Спасибо. Уафа. Здравствуйте. Я дам пример из нашей страны, из Марокко, и как одеваются марокканки. На самом деле у нас есть две тенденции. У нас в Марокко сохраняется наш колорит, наша традиционная одежда, которую мы одеваем дома, на праздниках, в Рамадане и в мечетях. Одевают мужчины и женщины ее. И у нас, мы, конечно, и в повседневной жизни одеваемся по-европейски. И сейчас новая тенденция появилась, где мы мешаем немножко традиционное шитье в современном дизайне. Сегодня я буду одета так, то есть немножко современно с марокканским стилем. Хочу просто подчеркнуть, что в исламе черного цвета нет. Это не мусульманский цвет. Мусульманский цвет это зеленый. И мусульмане всегда одевали в белом, не в черном. И поэтому это очень ошибочное мнение, что арабки и мусульманки одеваются в черном. Это очень ошибочное мнение. Там в Саудовском, в Аравийском острове раньше одевались еврейки в черном. Почему в черном стали одеваться и арабки? Потому что там пустыня, и из-за пыли, чтобы одежда не стала грязной, и чтобы не летела на лицо, не летел этот песок на лицо, закрывались лица, и чтобы солнце тоже не, чтобы оберечь от солнца. Поэтому начали закрывать лицо, и в черном, чтобы внутри, то, что одето внутри, не стало грязным. И просто вот так дальше взяли все просто как снаружи была одета мусульманка. Взяли, что это в черном она должна быть одета. На самом деле мусульманские женщины всегда хорошо одевались и старались, чтобы была и чистая одежда, и красивая. Спасибо. И Айшен. Pardon. Merhabalar herkese. Öncelikle bence milli değerlerden önce dini değerlerde hassasiyet göstermek zorundayız. Mütevazi koleksiyon hazırlarken, muhafazakar giyim koleksiyonu hazırlarken. Sonrasında trendler, dünya trendleri, güncel modayı takip ediyoruz ve bununla beraber dini hassasiyetlerimizi göz önünde bulundurarak koleksiyon hazırlamak durumundayız. Çünkü öncelikle bizim yapacağımız şey, çünkü kadının hassas olan dini, muhafazakar ölçülerini sağlayabilmek ve bu konuda hizmet verebilmek. Добрый день. Мы считаем, что мусульманская одежда должна создаваться как по канонам мусульманским, так и учитывая национальные особенности. Однако, прежде всего, мусульманские каноны, мусульманские правила идут прежде всего, и поэтому при создании коллекции учитывается все-таки больше мусульманские каноны, поскольку это является уважением как к исламу, так и к обществу. Tamam. Teşekkür ederim. Jurnalistlerin sorularına koşuyoruz. Пожалуйста, ваши вопросы. Сүйінбеке журналы, Илья Гараева. Яңғыратабыз. Бұл біздің бүгін, алла берсе, 11 май екенінде Корстынның бальный деп айтабыз енді, бальный залында кеш білен сағат
6'da инде чакырабыз халыкны үз алга. Инде 7-нче яртыда башларга ниятләп торабыз, Алла бирсә. Һәм инде тагын әйтим, безнең мөселман киеме фестивале, ул безнең Диния нәзарәтенең ярдәме. Һәм инде инвестиция агентлыгының Татарстан Республикасының инвестиция агентлыгының ярдәме белән инде тормышка аша үткәрелә. Шуңа күрә инде безнең ярдәм итүче булышучыларның да исемнәрен атап китсәк бик күркәм булыр. Без ел сайын инде халкыбызга шундый бүләк ясыйбыз. Дөрестән дә елның бер көне бәйрәм көне кебек булсын инде. Шуңа күрә без тырышабыз ирекле оештырырга, чөнки күп кешенең мөмкинлеге булмаска мөмкин. Шуңа күрә инде килергә теләгән кешеләр өчен безнең ишекләр ачык. Һәм инде быелның үзенчәлеге шул булыр. Безнең Казан саммит кысаларында үтә чара. Казан саммит чарасы буларак, безнең инде Казан саммитка килгән кунаклар барысы да көтелә. Менә безнең залга, безнең модельерларның эшләрен карарга. Инде мин уйлыйм, алар сыклансалар, үзләренә дә чакырырлар. Һәм инде сатып алучыларның да мөмкинлеге артыр. Сатып алу дигәннән, менә дизайнерлар алар бик күп кенә әйбер алып килделәр. Без әле барысын да сезнең алга алып килеп чакырырга мөмкинлек булмады. Инде безнең киемнәрне алсалар да без бик шат булырбыз диделәр. Шуңа күрә без инде распродажа дип әйтәбез. Залга килүчеләр акчаларын алып килсеннәр һәм инде шушы ошаган күлмәкләрне үзләренә алып калырга, кияргә мөмкинлек булачак. Кайдадыр барып кибетләрдә эзләп йөрү түгел. Менә күрдең, сыкландың һәм ул әйбер синеке була ала. Рәхмәт. Һәм Наилә ханым, сез Казан коллекциясе турында әйттегез, татарлар коллекциясе. Ул коллекцияны кем ясады? Инде әйтсәм, кызыгы бетмәсме? Чөнки без бит инде бүген залга журналистларны чакырабыз. Анда исемен дә яңгыратырбыз. Ул бер дизайнерме, әллә дизайнерлар тупланмасы? Ул безнең бер дизайнер, бренд ул. Һәм инде тагын икенче кызыбыз, ул Элара Шайхи булыр. Ул да үзенең милли коллекциясын тәкъдим итәчәк. Бу бик сәләтле. Инде ул Эларадан безнең барча артистларыбыз да тектерә. Һәм инде алар менә татарның бүгенге киемен менә заманча китереп җиткерә ала, күрсәтә ала. Шулектан аларны без чакырдык. Быел без иглар итмәдек кемнәр катнашыр дип. Без быел чакырдык. Үзебезнең чакыру буенча, менә әйдәгез сез катнашасыз дип, без инде мөмкинлекне шулай тудырдык. Ел сайын бездә бик күп дизайнерлар катнаша. Һәм чараның вакыты бик сузыла. Хәтта кешеләр, залдага килгән кешеләр арып та бетә. Соңрак без инде коллекцияләрне сата да алмыйбыз. Шуңа күрә быел без инде аларның санын азайттык. Иң кишлеләрен дип әйтәм инде дизайнерларны чакырдык. Чөнки безнең соңрак вакыт калсын, хәтта халкыбызга ул киемнәрне тәкъдим итәргә дә. Шуңа күрә 12 дизайнер катнаша, Алла бирсә. Ул дизайнерлар гына түгел, анда брендлар була. Тагын Төркиядән зур гына компания килде, хәтта 50 коллекция алып килде. Шуңа күрә барысын да күрсәтә алмабыз. Әмма ләкин соңрак калып, алар белән танышып, аларның киемнәрен әйтәм бит алырга мөмкинлек булыр. Рәхмәт. Сорау бармы? Шулпан да Ханым әйтте, распродажа белән сатылачак, халыкка акча алып килергә куштык. Шулай да күпме акча алып килергә, ул акча янчыгында күпме акча булырга? Белесезме, монда этикеткалары юк. Дизайнер белән сөйләшәсең, менә минем шул кадәр бар, бирегез дип, мин уйлым бирер. Рәхмәт. Чөнки кибет түгел. Сораулар бармы тагын? Әйләгез. Кунакларга иде минем сорау. Менә безнең татар милли костюмнары, алар үзенчәлекле. Бездә жакет, шигел эшле, колфак, бәбә итәкләр, изү. Менә мәсәлән Мароккода ничә икән, Төркиядә милли үзенчәлекләре ниндирәк икән аларда? Мәсәлән безнең хатын-кызлар шалбар кимиләр, татарларда булмаган. Төркиядә хатын-кызлар кигәнме аны? Сорау аңлашылмагандыр, әйме? Сорауны тәрҗемә итәсезме? Diyor ki Tatar milli kıyafetleri belli şeylerden, eşyalardan oluşur. Ceketlerimiz var, şapkalarımız var, özel eteklerimiz var. Tatarlar geleneksel olarak pantolon giymez. Peki Türkiye'de milli kıyafetler ne özellikleri taşır ve nasıl oluşur?
ve giyilir mi? Türkiye çok renkli bir kültürel yapıya sahip öncelikle. Sadece Türk milletinde tek bir kıyafetten bahsetmemiz mümkün değil. Çünkü Kürtler var, Lazlar var, Çerkezler var, Rumeli göçmenleri, Türkler var. Ben de bir Rumeli göçmeniyim mesela. Her yörenin farklı kıyafetleri ve özellikleri var ama genelde tabii bizde de kadınlarda etekler, hakim etekler, üç etekli kıyafetler, cepkenler, yelekler ve böyle kaftanlı kıyafetler. Mesela bizim daha geleneksel, daha Osmanlı'ya dönük kostümlerimizde kaftanlar, şalvarlar. Genel taşıyan özellikler var bunlar gibi cepken, yelek, kaftan ama dediğim gibi Türkiye çok renkli bir kültür yapısına sahip. Bu yüzden yöresel özellik taşıyan kıyafetlerimiz çok fazla. Турция прежде всего многонациональная страна, и поскольку в Турции проживает очень много национальностей, курды, лазы, также очень много европейских национальностей, поэтому турецкая одежда не может быть описана одним-двумя словами. Конечно же, есть также преобладание юбок, также трехслойных юбок, конечно же, есть кафтаны, есть платья, но каждая национальность несет свои особенности, и поэтому наряду с юбками также есть шалвары, то есть шаровары, и каждая национальность носит то, что нравится как бы самой национальности, и также соблюдая свои традиции. Спасибо. Вопрос Марокко. Вопрос такой. Вот у татар есть национальная одежда. У нас есть жакет, есть калфак, это национальный головной убор. А вот в Марокко национальная одежда, она какая? Да. Вы сегодня, конечно, познакомьтесь, если вы приедете на показ, познакомьтесь с марокканской одеждой. Я немножко расскажу. Сначала я хочу подчеркнуть, моя коллега, она очень хорошо сказала, что многонациональная страна Турция, везде многонациональная страна, и Марокко многонациональная страна, и Россия. И что объединяет этих наций? Что объединяет нас? Нас объединяет одежда. Теперь вот Казань, она объединяет дизайнеры, чтобы мы все еще больше объединились. Через красоту, через одежду. И поэтому, возвращаюсь к вашим вопросам, марокканская одежда – это кафтан. В Марокко кафтан – единственная страна, которая сохранила этот вид одежды, который приехал не из Марокко, не из Турции, нет, из Дальнего Востока, из Средней Азии, извините, из Узбекистана. Вот это и есть корни кафтана. Он делал очень большой путь через шелковый, потом он исчез и где-то сохранился в какие-то нации. В Марокко он сохранился во всей стране, и как бы его, они его делают и переделают, но он сохранился как кафтан. Есть вокруг него многие другие длинные для женщин и для мужчин тоже. Но вы сегодня познакомитесь, и вы сами тогда оцениваете. Спасибо. И вопрос Дагестана тоже. Нас тоже это интересует. Национальная одежда дагестанских женщин. Дагестанские женщины одеваются в длинное платье. Если одевают сверху тунику, она должна быть ниже колен. Но современные мусульманки уже одеваются ближе к европейскому стилю. Поэтому у нас сохранилась национальная одежда. Это чалма, платье длинное и шаровары снизу. Спасибо. Тағын сұраулар бар ма? Вопросов у журналистов больше. Bir sıram қалған, Найла ханым. Бұлай жемғысы, неше дизайнер қатнашашақсан бүгін? Дизайнерлар һәм брендлар барысы да бергә җәмгысе 12 була.
Неге коллекция күрәбез димәк без? Коллекциялар күбрәк була, чөнки кайсы бирләренең анда эчәр дүртәр коллекция була инде. Артыграк. Вакыт шулай гына кысан, 2 сәгатькә бик күп сыйдырып булмый. Килгән кешеләргә вакыт кирәк. Алар бит инде киләләр, күрсәтәселәре килә. Шуңа күрә без 12 дизайнерны сайлап алдык. Һәм инде Алла бирсә, бүген кич белән әле безнең Кыргызстаннан була дизайнерлар, 2 дизайнер. Кыргыз дигәч, күз аллыйсыз инде, ул базардагы әйбер дип мөмкин шулай күз алларга. Тик бу безнең дизайнерлар Зайцевның укучылары. Һәм инде алар милли төстә дип әйттеләр, ышандырдылар, карарбыз Алла бирсә киемнәрен. Инде тырышалар үзләренең шушы үз җирлегендә булган милли рухны күрсәтергә. Һәм инде Үзбекстаннан безнең балалар өчен алып киләләр, әйтик, бренд Үзбекстан җирлегеннән анда балалар чыгыш ясаячак Алла бирсә. Һәм Англиядан да була. Англиядан инде без бер төрле карыйбыз. Без инде халкыбызга күрсәтербез. Ул Европа стиле. Аны да инде сез бәяләрсез дип уйлыйм. Менә шулай бүген инде чыгышлар шундыйрак булачак Алла бирсә. Димәк, без инде бүгенге бәйрәмне көтәбез, бүген күрешербез. Монда күп сөйләсәк тә, барыбер күрсәтергә кирәк. Бер тапкыр күрү үзе инде, аннан сез бәян үзегез бирәсез. Безнең тагын бер сорау бар журналистта. Бер сорауым калган, Айля ханым, менә татар милли киемнәре дип сөйләштек тә, без әйбит, менә урамда безнең бит шигелгән алъяпкыч киеп йөргән кеше барыбер юк. Өлкән буында, яшь буында әле ул калфакны ниндидер бер катлам вәкилләре кие, менә читекне кие башладылар. Безнең барыбер милли кием дигәндә ничектер Европа ягына кайтканрак татар хатын кызларының милли киеме. Менә бармы шул дизайнерлар арасында, мәсәлән, шул алъяпкычларны кертеп җибәргән, бала итәкле күлмәкләрне кертеп җибәргән киемнәр көндөлеккә киелә торган. Менә ул киемнең тарихы белән кызыксынып бит инде. Алъяпкычны без урамда нишләп киек? Алъяпкыч ул өйдә кия торган синең хуҗабикәнең эш киеме шикелле. Урамга без аны чыксак, безне дөрес аңламаслар бит инде. Һәм инде аны менә киленнәр өчен бизиләр бит. Яшь килен яңа өйгә килеп кергәч, матур иттереп инде ул кыяфәтне үзгәртеп, эшлекле иттереп, киленнән бит инде сыныйлар. Ул нинди булырга тиеш, эш күрсәтергә тиеш. Менә алъяпкыч шунда инде бик ул менә сорауга җавап бирә торган әйбернең элементы дип әйтер идем. Урамга чыкканда, менә дәрестән дә бирдә калфакларны да бүгенге көндә менә сез игътибар бирәсезме? Төрле җыеннарда алар төрле бит. Кабатланмас төрле хәтта була. Инде безнең калфак булганда ул чәчне ябарга тиеш дигән безнең әйтик бар. Эше безнең максаты, чөнки аның яулыгы да булырга тиеш. Татар хатын-кызы, мусульман хатын-кызы, шуны онытмыйк. Һәм мусульманлык инде безнең өчен иң беренче планда тора. Һәм инде калфакны шул яулык белән бәйләп, бергәләп, кемдер абыстайлар мәсәлән, калфакны эштән кияләр. Карагыз инде матур, аларның чәчләре күренми. Һәм инде матур чигелгән калфак, истән алар яулыкны бәйләп куялар. Һәм инде әлшәлләре бар аларның, мамык шәлләр. Ул инде әйтик, бездә җәй кыска вакытлы бит инде. Кыз кыш көннәре өчен алардан да гүзәлрәк хатын-кыз табып булмый. Җәмгыятьтә шундый матур итеп бәйләп куялар да, менә ул әйтик, абыстайлар әле булмаган хатыннар өчен дә ниндидер бер үрнәк булыр иде бит инде. Менә алар да кия башласыннар иде. Ник дисәң, белмим, мин аңлата алмыйм да, хәтта яшәртепмидер җибәртә. Аларны нурландырамыдыр. Күп шундый күркәм кыяфәтләр исти ул кием бит. Әле күп хатыннарны аңламый, менә әйдәгез бергәләп журналистлар башлыйк шул эшне аңласыннар, күрсеннәр. Һәм инде дәрестән дә иң гүзәл затлар булып калсыннар. Икенчелеше. Юк, менә алъяпкычны әйттегез, эш киеме, эш атрибутикасы. Мин аның белән килешәм. Әмма барыбер менә татар бию булсынмы, башкорт бию булсынмы, биегәндә алъяпкычсыз бер кеше дә чыкмый. Татар халык бию, башкорт халык биюне. Нишләпсең алайса аны алъяпкычны кияләр матур күлмәк белән. Бит инде безнең әбиләр дә, элек әниләр дә алъяпкыч киеп, матур күлмәк киеп биеп йөрмәгән, коймак пешергәндә алъяпкыч киеп. Биегәндә аларның темалары була. Әйтик, алар нидер әйтергә телиләр бит инде бию белән. Ул бию чыкты да, ничектер ниндидер хәрәкәтләр башкарды да кирип китте түгел. Алар шул бию белән ниндидер тел, ул тел
тән теле дип әйтәм. Алар шушы теманы күрсәтергә тырышалар. Бәлки ул анда килен буларакмыдыр күрсәтәләр ул кыз баланы. Аларның тырышлыгын, эшчәнлеген нидер күрсәтергә телиләр, шуңа күрә ул япыш. Итәкләр, итәк дигәннән, менә сез дә белә торгансыздыр. Ул бит итәкнең менә әйтек куялар бит инде анда бала санындан туры килә дип тә әйтәләр бит инде. Хатын кызның бер баласы булса, бер шул итәкнең бер өлеше була, бала туган сайын ул арта бара дип әйтәләр. Шуңа күрә менә хатын кызларны үзләре сайлый ничек куярга. Инде хәзер менә 5 тапкыр шул итәкне куеп чыксак, ул ничектер милли традицияны әзрәк боза шикелле. Әмма ләкин бер тапкыр куйсак инде, бәлки ул килешеп тә торыр. Шуңа күрә без инде аны без оештыручылар түгел, дизайнерларның мөмкинлегенә тапшырабыз, алар безгә тәкъдим итсеннәр, без ашасак киябез инде 10 итәк, 10 әгәр дә ни куйсалар да киябез, ул бик матур булырга тиеш, безгә килешеп торырга тиеш бит инде. Һәм киемдә дә менә хәзер без шул җыр бию ансамблендә кебек киенеп чыксак, безне дөрес аңларлармы икән? Менә бүгенге көндә дизайнерлар куялар максат стилизовать, стильны булдырырга. Бәлки ул әзрәк элементларын гына кертеп җибәрсәләр, без аларны куллана башларбыз. Но бит әле безнең менә дизайнерлар әле бик артыгын тәкъдим итәләр. Әле бик әз. Без әле аңлап бетермибез, ничегрәк безгә җайлы дип. Менә уртаклыгын таба белсәләр, әйтик, һәрберебез дә яратып кабул итсәк, мин уйлыйм, ул кием иң популяр булыр дип Алла бирсә. Менә шуңа әле эшлибез, без бит әле менә эшләдек тә тамам дип әйтмибез. Безнең эшебез дәвамлы булырга тиеш. Дәвамы менә иң яхшыны чыгарсыннар, һәм инде ул мин уйлыйм гасырдан гасырга китеп барыр, әгәр дә бик уңган сәләтле дизайнерларның эшен күрсәк. Рәхмәт. Коллегалар, рәхмәт катнашуыгыз өчен. Һәм кунаклар, сезгә рәхмәт килүегез өчен, уңышлар телибез сезгә.